Исәнмесез, эфирда душанбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көнен нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Бу ялларда ил тормышы өчен зур вакыйга булды. Чаллыда президент сайлаулары ничек үтте? Март айында кышкы һава торышы яз кайчан җитә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Җәмәгать транспортында шоферлар җитми, аларны эштән куалар. Дорфалык өчен пассажир йөртүчеләр ничек җавап бирә? Бу елларда Россиядә президент сайлаулары узды. Инде бүген иртән бюллетеннарның 99% эшкәртелгән иде. Сайлауларда ил халкының 68% катнашты. Үзәк сайлау комитеты белдерүенчә, әлегә лидер Владимир Путин. Аның өчен 76% тавыш бирелгән. Икенче урында 11,8% белән Павел Грудинин, өченче урында Владимир Жириновский. Ул тавышларның 5,6%-ын җыйган. Тавышларны санау дәвам итә. Чаллыда сайлау ничек узды, алдагы сюжетта. Чаллыда көчле буран, кар булуына карамастан шәһәрдәшләр сайлауда актив катнашты. Иртәдән үк шәһәр мэры да үзенең гражданлык бурычын үтәде. Нужно находить время, несмотря на занятость. И сегодня все условия для того, чтобы проголосовать в городе Набережные Челны созданы. Авыру сәбәпле участокка килә алмаучылар янына комиссия вәкилләре үзләре барды. Күрмәүче шәһәрдәшләр тавыш бирсен өчен дә барлык шартлар тудырылган иде. Шушы Брайль сүзлеге белән, бармаклар белән шушы укый ала һәм инде сөйләй ала. Димәк, текстаны бу якта һәм күрмәүче кеше инде бармаклары белән моннан. 18 мартта республиканың 50 мең кешесе беренче тапкыр тавыш бирүдә катнашты. Аларга истәлекле сувенирлар бүләк иттеләр. Я чувствую ответственность, гордость и вклад в развитие любимой страны. Кичке 8-дә сайлау участоклары ябылды. Чаллыда президент сайлауларында мондый хукукка ия булган халыкның 79%, ягъни 293 мең шәһәрдәшебез катнашты. 230 меңе үз тавышын Владимир Путин өчен биргән. Икенче урында Максим Сурайкин, аның өчен халыкның 7,16% тавыш биргән. Өченче урында 7% тавыш белән Павел Грудинин. Президент сайлаулары буенча төгәл саннар алдагы көннәрдә билгеле булачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Быел 18 март шәһәрдәшебез Дөрия Кормаева өчен икеләтә бәйрәм. Ул кичә генә үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләде. Шәһәрдәшебез Бөек Ватан сугышы ветераны, тыл хезмәтчесе. Барлык яңалыклар белән кызыксына, кул эшләре белән шөгыльләнә. Дөрия Кормаеваны гомер бәйрәме белән шәһәр җитәкчесе дә котлады. Вот со Сталина начинай. Хорошо. Дөрия Кормаева медальләре белән горурлана, улына элек мөһимрәк булганнарын тагарга куша. Бүген ул шәһәр җитәкчесенең килүен көтә. Үзе генә яшәсә дә башка көннәре дә күңелле уза. Балалары, оныклары килеп тора. Алтын кулларга да ял юк, бүләккә дип матур япмалар бәйли. Смотрите, вот это все сама вязала, дарю, этим всем раздала, уже сватьям, им всем связала. Вот эти следки вижу, опять же всем тоже раздала. Сижу только и раздаю. 90 яшьлек шәһәрдәшебез аек акылда яшь вакытларын, эшләгән чакларын барысын да хәтерли. Тормыш турында ул Наил Мәһдиев белән дә сөйләште. Шәһәр мэры үз чиратында юбилейны бәйрәме белән котлады. Сезгә исәнлек, саулык, апа. Бик зур. Зак-зак яшәргә, матур иттереп. Дөрия Кормаева яшьтән үк иң беренчеләрдән булып узыша тавыш бирергә ашыккан. Бүген дә белгечләр өенә килеп президент өчен тавышын биргән. Якыннарым, балаларым янда булса, дөньялар тыныч торса, бу минем өчен иң зур бүләк ди юбилер. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Дорфа шоферларга камилләренә күрә җавап кайтаралар. Социаль шелтәрләрдә җәмәгать транспорты йөртүчеләрнең пассажирларга карата булган начар мөгалләмәсе хакында еш яза башладылар. Кайчакта ситуацияне аңлап бетермәгән килеш репостлар ясала. Бүген социаль шелтәрләрдә актив кулланучыны транспорт бүлегенә колонна җитәкчеләре белән даими очрашуларның ничек узуын карарга чакырдылар. Берничә көн элек пассажир белән уртак тел тапмаганга 9-нчы маршрут шоферын эшеннән азат иттеләр. Иратка бер ай вакыт эчендә стресска чыдамлылык курслары узарга мөмкинлек биргәннәр. Әмма ул курсларга бармаган, шуңа эшсез калды. Ел башыннан пассажирлар зарлану аркасында 3 шофер эштән куылган. Һәр мөрәҗәгать тикшерелә, дөреслеккә туры килмәгәннәре дә бар. Мы регулярно видим, что есть и хамство со стороны пассажиров, многократные. Мы провели статистику, у нас менее 40% жалоб подтверждаются, действительно обоснованные являются. Более 60% жалоб являются субъективными.
Социаль шилтерде басылган зарлануда негизсез булган, әмма шофер үзен гаепсез икәнлеген дәлили алмаган, шуңа эшеннән куганнар. Бүген ир турында яхшы фикерләрне исәпкә алып, гаепле булуның да исбатланмаганлыгын күздә тотып, кире эшенә кайтарырга уйлыйлар. Нигездә дәлил булып видеокамера язмалары тора, әмма маршрут транспортындагы җайланмаларның сыйфаты яхшы түгел. Автопарк оборудован весь полностью видеорегистратором. На сегодняшний день еще хотел бы сказать больше. Согласно требованиям 220 федерального закона, мы постепенно переходим на онлайновые регистраторы, которые будут, скажем так, в доступе и в исполкоме с жестким диском, грубо говоря, который будет хранить около месяца. На сегодняшний день регистраторы стоят автомобильные, то есть портативные, память у которых максимально 16 гигабайт. Шәһәр администрациясының рәсми төркемендә мөрәҗәгать калдырган шәһәрдәшебез бүлектә проблемаларның игътибарсыз калмавын үз күзләре белән күрде. Я увидел, что все работает, меры принимаются. То есть люди персональные у нас, в мэрии, в администрации сидят, принимают меры, разбираются с каждым именно, с каждой ситуацией. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Қыш язға тез генә берешергә уйламый, соңгы 2 көндә Чаллыда явым төшемнәр күләме айлык нормадан артып кеткен. Бу ялларда гына кар көртләренең биеклеге ярты метрга артты. Яз кайчан җитәр, синоптиклар белән хәбәрчебез элемтәгә керде. Календарда 19 март һава торышы кышкыча салкын, бүген урамда -15 градус, шәһәр карга күмелгән. Отличная погода. Но было бы лучше, если бы она такая была в январе. Чем больше снега, тем больше урожая. Холодно. Хотелось бы весны, потеплее. Да, вчера хорошо было. Да нет, нормально. Алдагы тәүлекләрдә явым төшеп күзәтелми, төндә һава температурасы 15-20 градус суык, көндез 7-9 градус суык булачак. Чәршәмбедә шулай ук, ә менә пәнҗешәмбе шәһәрдәшләргә кабат юлларны, машиналарны кардан чистартырга туры киләчәк. В четверг мы ожидаем выход в наши районы очередного циклона, который будет подниматься к нам с Черного моря до Средней Поволжья и на Татарстан. Ожидаются опять, осадки в виде снега, причем местами сильный снег, метель. Температура ночью составит 7-9 мороза, а днем от 1 до 3 градусов мороза. Синоптиклар фаразлавынча, кыш республикадан китәргә ашыкмый, бу атнада һава торышы җылытмаячак, ә менә икенче атнадан кояшлы язгы көннәр булуы ихтимал. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Курку белмәс акробатлар, төрле хайваннар, һәркемне көлдерергә сәләтле булган клоуннар. Чаллыда Гранд цирк чыгышлары башланды. Беренче зур тамаша бу елларда булды. Гранд циркы Чаллыда беренче тапкыр. Монда искитмәле тамашаны шәһәрдәшләребез күптәннән көтте. Һава акробатлары, гимнастлар һәм каскадерларны тамашачылар тындалмый карадылар. Һәрбер чыгыш куркыныч та, матур да иде. Ә сәхнәгә иң көчле кеше чыккач, зал өнсез калды. Ялан кул белән кадак кагу, теш белән кысып машинаны тарту, грелка кабарту гади эшмени. Буря эмоций, молодцы, все. Все было очень классно, интересно. Мы сидели и ахали. Ну как можно так? Это вообще смешно. Крокодил, янут, пони, экзотик попугайларны халык көлеп тә сыкланып та карады. Ә Хималай аюлары, өйрәтелгән атлар һәркемне гаҗәпкә калдырды. Клоун дуэты исә программаны тагын да кызыклы итте. Разные по эмоциям. Это и посмеяться, и удивиться, и восхититься, и все вместе, чтобы люди получили комплекс положительных эмоций. Гранд циркы Яшлык проспектындагы Эссон гипермаркеты янында эшли. Тамашалар 8 апрельгә кадәр җомга, шимбә, якшәмбе көннәрендә бара. Бина эчендә салкын түгел. Толырак мәгълүматны 788 077 телефон аша белергә мөмкин. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән саубулашам, исән-имин булыгыз. Мир уюта. Огромный ассортимент мебели под заказ. Мягкая мебель, шкафы и гардеробные, кухни любой сложности. Собственное производство. Замеры, консультация бесплатно. Телефон 31 35 75. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Омега».
Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.